татар, чөнки татар булып туып, татар булып яшим дөньяда, татар булып калам. Тирә-ягым һич татарсыз төсле булса да, татар милләтеннән булу үзе бер бәхет. Мин үземнең туган телне бик яратам. Ул кешенең дөньяга ауа салган минутыннан соңгы сулышына кадәр янәшә. Баланың беренче әйткән сүзе дә туган телендә яңгырый. Кеше үзенең иң саф хисләрен бары тик туган телендә генә белдерә ала. Габдулла Тукай да үзенең иң кадерле кешеләре әти-әниләренә рәхмәт сүзләрен, алар рухына багышлаган дугаларын туган телендә белдергән. Үзем шәһәр малае булсам да, татар телендә чиста сөйләшәм. Мин моның өчен әти-әнимә рәхмәтлемен. Чөнки тел белүнең төп нигезе гаилә.